Төребездә кунак бар. Программабызды дәвам итәбез. Студиядә Лилия Закирова. Балачак елларын искә алсак, мөгаен күпләребез балачакның матур бер хатирәсе дип ялкын журналын атар иде. Җитте матур төсле рәсемнәре, яраткан рубрикалары, өйгә таралган хуш исе белән ул хәтердә балачак истәлеге булып тора. 1924 елдан ук нәшер ителүче журнал ничә буынны тәрбияли алган. Бүгенге тапшыруда хатирәләрне яңарту, үзебезне кызыксындырган сораулар белән мөрәҗәгать итү мөмкинлеге бирелә сезгә, хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, чөнки Тур эфир студиясендә ялкын журналы баш мөхәррире Йолдыз Фәрвазовна Миңнуллина. Хәерле имин иртәләр булсын, Йолдыз, исәнмесез? Хәерле иртәләр, исәнмесез? Ничек килеп җиттегез? Аллаһка шөкер. Инде сүзебезне башлап җибәрәгә, менә сезнең белән сезнең бездә килеп керүегез чыннан да балачак калып кайтты дисәк тә ялгыш булмас. Шулай ук ашыга һәр ялкынның һәр битен менә актара торган идек без журналга килеп керәбезгә бит. Бүген менә шулай итеп ипләп кенә без ялкын журналының тарихын һәм бүгенгесен актарабыз, барларбыз. Әлеге тарих битләреннән башлыйк әле сүзне. Чыннан да ялкынның гомере озын булды. Аллаһка шөкер. Менә 90 яшын тутырып килә инде ялкын. 90 яшьлек егет. 90 яшьлек егет. Сез әйттегез инде 1924 елда чыга башлый. Муса Җәлил инициативасы белән аның беренче саны Мәскәүдә чыга. Муса Җәлил чыгара. Безнең татар балаларына бер матбугат ниндидер чыгарга тиеш дип, бу әдәби журнал була. Иң башында шуннан үзгәрә совет чорында бик зур тиражлар җыйган журнал була, Пионерия журналы. Бик күп язучыларыбыз, бүгенге көн язучыларыбыз шул журналда беренче басмаларын, беренче язмаларын бастырып, беренче шигырьләрен бастырып, шулай иттереп ул бик күп буын балаларына гына түгел, хәтта безнең әдәбиятыбызның аксакалларын тәрбияләгән журнал дирегә дә кирәк. Аларга беренче адым биргән журнал бит. Әйе. Инде менә 90 яшын тутыра ялкын журналда һәм бүген Тур эфир студиясендә ялкын журналының баш мөхәррире Йолдыз Миңнуллина. Бала күңелен һич кенә дә алдап булмый. Йолдыз, килешәсез бит. Аларны бүген мәҗбүр итү, куркыту белән дә ничектер үзеңә җәлеп итү мөмкин түгел. Аларны бары тик кызыксындырып кына була. Бүгенге көн баласын кызыксындыру өчен ой-хай күп тырышырга кирәк. Ничегрәк җәлеп итәсез аларны? Үзебездә бала булырга тырышабыз инде, алар кебек булырга. Шулар белән бергә нәрсәләр эшлибез. Беренче чиратта инде әлбәттә безнең балалар бүгенге көндә иң яшь булган урыннары ул мәктәптә, интернет инде бит. Әйе. Шуңа күрә без яшьрәк мәктәпләргә чыгабыз. Менә Чаллыга килүебез дә шул мәктәпләргә чыгу белән бәйле. Сезнең Чаллы мәктәпләрендә без бүген көне буе йөрибез, очрашулар үткәрәбез. Балалар белән аралашабыз. Аннары соң шул интернет мәсьәләсендә әгәр дә инде бала шунда кирип чумган икән, әгәр дә инде аннан тартып алып булмый икән, безгә бер генә юл каралга, шул ук интернетта аларны тәрбияләү. Шул юнәлештә сайтыбыз эшләп килә, аннан социаль челтәрләрдә безнең төркемнәребез бар. Анда балалар белән аралашабыз, турыдан-тур аралашу бар инде анда. Тагын бездә шундый әйбер эшләп килә, бик күп еллар безнең журналның балалар редколлегиясе бар. Балалар редколлегиясе бу яза торган балалар, киләчәктә журналист булырга теләүче балалар, язучы булырга теләүче балалар, без аларны бергә туплап журналның эштәлеген формалаштыруда бергә уйлашабыз инде. Шул ук вакытта алар безгә язып та торалар. Быел бу балалар редколлегиясенә яңа кешеләрне җәлеп итү уңаеннан без шундый әйбер ачып җибәрдек. Ул журналистика мәктәбе, ялкын татар журналистикасы мәктәбе дип атала. Әйе, ул ел әйләнәсе эшли безнең. Быел җәй көне безнең Сәләт Раушан аланы базасында, бу сәләтле балаларны җыя торган җәйге алан инде, шуның базасында без беренче төркемебезне тупладык. 18 кеше булдылар алар. Җәй көне аларга мастер-класслар үткәреп, көн сайын көнне-төнне эшлидер инде алар белән. Шул төрле журналистлар килеп, безнең ялкын журналистлары гына түгел, башка
матбугат чараларынан да журналистлар чакырып, күренекле журналистларны, алар төрле юнәлештә балаларга дәресләр бирделәр. Шул ук телевидение журналистикасы, радио журналистикасы буенча да, аннан соң басма журналистика буенча да. Һәм без җәй көне безнең шушы балалар беренче аларның тәҗрибәләре нинди булды? Алар август санын тулысы белән үзләре чыгардылар. Интервьюларга йөреп, анда чараларда катнашып, президенттан хәтта интервью алып, сәләткә президент килгәне Рөстәм абый. Аның белән ниндидер әңгәмәләр корып, нәрсә булдыра алалар. Рифа апа Рахманның юбилейы, аның янына барып, үзләре бөтенесен эшләп, журналны чыгардылар. Шул беренче тәҗрибәләре шундый булды. Хәзер инде безнең дәресләр уку елы вакытында онлайн рәвештә бара. Интернет аша аралашабыз, аларга аудио рәвештә дә, видео рәвештә дә, булай басмада дәресләр бирәбез. Алар инде үзләренең язмаларын безгә җибәреп торалар. Һәм ай саен шул балаларның әйберләре бездә басылып килә. Бу инде яхшы билге урынына аларның басмалары чыга дигән, язмалары чыга бит. Бер яктан яхшы билге, икенче яктан бу үзебез өчен, үзебезгә яхшы билге. Әгәр дә инде біз аларны шул дәрәҗәдә тәрбияли алганбыз икән, алар үзләре атлыгып тора икән инде нәрсәдер эзләргә, апа без шундый тема таптык әле, языкмы? Апа без менә мондый темага уйлашкан идек. Бәлки ялкында шундый рубрика ачып җибәрергә кирәктер. Теге алар үзләре янып торгач, безгә дә зур бәйрәм шикелле инде ул. Шул редакциябызның икенче бер составы кебек. Хәтта ки бәлки төп составы алардыр бүгенге көндә. Инде менә иншалла укучыларга тартылсын дигән теләктә калабыз. Кызыксындырдыгыз, Йолдыз. Мин үзем әни кеше буларак та менә кызыксындым. Миңа калса бер генә проблема бардыр. Бүген әлбәттә журналист булу ул модны дип әйтергә дөресчә әйткәндә, ләкин татар журналистикасы бит ул әлбәттә яшьләр арасында киң таралмаган. Ничек шәһәр яшьләре, шәһәр мәктәп укучылары дип әйтгәндә бит татар теленә аларның мөнәсәбәте ничек күренә сездән? Модный дигәннән менә модный булырга тырышабыз инде үзебездә. Алар барыбер мода нәрсә соң, ул бит барыбер кемдер керткән әйбер. Һәм бездән тора шул татар телен, татар журналистикасын модный итү. Ягъни әгәр дә без бүгенге балалардан бер адым, ике адым алдарак барабыз икән, һәм дә ки шул башка татар дөньясында гына түгел, гомумән дөньяда, илдә булган яңалыкларны, үзгәрешләрне аларга җиткереп барабыз икән татарча әйттереп. Бит, һәм дә ки бөтенесен күзәтеп барган вакытта алар да бит менә бу апалар яра татарча сөйләшәләр, бу абыйлар барыбер менә шул әйберләрне беләләр икән бит. Менә без кызыксына торган әйбер белән кызыксыналар икән бит. Менә мәсәлән, кичә Чаллыда йөрибез инде. Малайлар белән очрашу, малайлар тора инде. Кәттә генә малайлар, айфоннары кулларында. Хәзер менә нәрсә белән шөгыльләнәсез сез дәрестән кайткач? Мин айфонда утырам. Айфон белән уйныйм инде. Яра, мин дә шулай әйтәм бит инде, ди безнең егет әйтә. Син нәрсә уйныйсың? Менә компьютерда Counter-Strike уйныйм кайткач. Бер яктан карасаң теге, алар шулай әйттереп, безне бит инде уңайсыз чарага куймакчы булалар теге. Син белмисең әле моны. Белмисең. Без күбрәк беләбез. Безнең егетләр инде. Син ничәнче уровеньда уйныйсың соң? Мин шул уровеньда уйныйм. Булар кызыксынып китә уже. Булар татар булгач та әле теге төшеп калган кешеләр түгел икән, булар да белә икән буларны дип. Мондый без кызыксына торган продвинутый дип әйтәм әйберләрен. Шайтырып, балалар белән кызык инде ул. Шуннан бүгенге көн баласы белән эшләү өчен чын мәгънәсендә психолог булырга кирәк. Моны инде сез тойгансыздыр. Һәм менә күренеп тора, Йолдыз, әле ялкын журналына килгәнегезгә бер генә ел бит. Заманча шундый сулышта алып килгәнсез. Уңышлы булсын. Эшләрегез дәвам итәрбез әңгәмәбезне 548921 хөрмәтле тыңлаучыларыбыз. Әгәр дә сорауларыгыз туса, тәкъдимнәрегез булса, рәхим итеп шалтырата аласыз, һәм элемтәгә керүче бар да.
Шылтыратсагыз, телефонны куймыйча көтүп торыгыз, без инде сүзне йомгаклауга, сезне элемтәгә ялгаячакбыз. Инде журналның эчтәлегендә барлап чыгыйк әле, Йолдыз. Ниндиләр үзгәрешләр кертелде анда? Бүген нинди сәхифәләр чыгып килә? Мин бер генә ел эшләйм инде Ялкында. Шулаймы? Быел 10 ел тула минем Ялкында эшләвем. Баш мөхәррир буларак. Баш мөхәррир буларак 3нче ел китте. Шулай ук менә инде. Алиса. Шулай күрәсез, мин алданрак мактап ташладыгыз, үзгәрешләр кертдегез дип. Афәрин. Нәрсә эчтәлеген ягыннан әйбит. Безнең менә бер 3 ел элек, 4 ел элек журналның тулысынча рестайлинг үткәрелгән иде. Журналны сәхифәләргә бүлеп, яңадан башка сәхифәләр кертеп, яңартылган, ничек дип әйтим, бераз шәһәрчәләштерелгән иде журнал. Хәзер без быелдан башлап бераз кирсенчә әдәбирәк якка басым ясарга тырышабыз. Безнең журнал булай үзе 3 өлештән тора. Беренчесе аның мәктәп тормышына кагыла, икенче өлеше шул мәктәптән соңгы кызыксынуларга кагыла, һәм өченчесе иҗат. Тулысы белән алганда. Мәктәп тормышында инде шул төрле фәннәрдән без БДИга әзерлибез. Безнең республика укытучылары белән элемтәләр бик тыгыз, һәм без алдынгы укытучыларны тартырга тырышабыз. БДИның катлаулы мәсьәләләрен ничек шишәргә, олимпиада мәсьәләләрен ничек шишәргә. Шул яктан ул татар теленә, әдәбияткә генә кагылмый, математика, физика, менә физика бик көчле бездә. Рәдисовый белән эшлибез без әлмәттән. Физика, биология, химия төрле фәннәрдән шул четерекле мәсьәләләрне, кыенрак балаларга тоелган мәсьәләләрне шишу юллары, аны аңлату, кыен темаларны шул рәвештә бара инде. Аннан соң монда шул класс сәгате, проблемалы темалар күтәрү, психолог киңәшләре. Шундый мәктәп тормышына кагылган мәктәпнең һәр ягын чагылдырырга тырышабыз инде бу өлештә. Безнең минем мәктәбем дип атала. Икенче өлеше минем бүлмәм дип атала. Бала бүлмәдә нәрсә эшли, менә үзенә нәрсә кызыган. Бүлмәгә кереп бикләнгәч, нинди тормышта кала ул бит, нинди мөхиттә. Нинди анда спортмы, музыка, рәсем сәнгате, монда инде шул нинди китап укырга, нинди кино карарга мөмкин, нинди музыка тыңларга, нинди компьютер уен уйнарга ахыр чиктә. Шуларның бөтенесен баланың мавыгулары дип әйтик инде. Өченче өлеш ул бераз теге интимрак өлеш журналның, минем көндәлегем дип атала. Монда инде мәхәббәт, мәхәббәткә кагылышлы бөтен нәрсәләр, иҗат, шигърият, проза, яшь авторлар сүз иреге дигән безнең яңа менә рубрикабыз барлыкка килде. Без анда республикада ачылып килгән яңа авторларны бирергә тырышабыз, алар белән интервьюлар. Шундый менә бераз интимрак, шундый шәмнәр яктысында, тыныч музыка белән генә, үзең генә укый торган бер шундый сәхифәбез безнең. Менә журналның концепциясы бүгенге көндә шулайрак. Хәзер соңгы вакытта безнең мавыгы китте инде. Бер көнне редакциядә таптык Мөдәррис абый Әгъләмовның архивын. Ул бездә эшлидер. Гомумән Ялкын белән бик тыгыз бәйле шәхес инде. Һәм бу җыеп барган булган төрле архивный фотоларында Тукайның узаткандагы фотолар, Тукайның бик сирәк фотолары, һәм гомумән күп кенә язучыларның шундый теге әлегә билгеле булмаган каяндыр табылып, каяндыр җыелып яткан фотолары, һәм без үзебездән мавыгып киттек. Кара, безнең әдәбият шундый бай икән. Идегез әле менә шул якка өстенлек бирә башлыйк дип. Менә хәзер без шул фотоларны чыгарып, шул тарихларны эзләп, ничек булган нәрсә, нинди язучыларыбыз булган, әле бит аларның бөтенесе дә бүгенге көнгә килеп җитмәгән, кайдыр сакланып ишетелмичә ята. Шуларны кайтару буенча шундый планнар инде алга таба. Инде безгә шалтыратучы да бар, Йолдыз. Кабул итәбез. Хәерле иртә исәнмесез? Хәерле көн, гафу. Шәхсиярак сорау дисәм дә, менә мин доктор Шеттім, сіздің шиғыр мекану Тукай міскен түгіл деп, бик искіткіш шиғыр. Шондан соң мына сіздің мына келуіңізіне ишетіп интернетта кіргенім. Анда нелер бар, сәхифәләр, Йолдыз Минулланың шиғырлары деп бар. Қызғанышқа қаршы мына неше сәхифәдә әдипләр деген неме?
Andar yazıcılarız degen minnim kompüterde açılmıyor. Xitay harfleri şekilleri. Şu ne derecede o? Mena gana kıyın tuguldur bit. Mümkün bulsa yetersiz hali, ya mı? Аның әдипләр сайтында кодировка дигән җиренә керергә кирәк һәм үзгәртергә. Миндә дә шулай Кытай хәрефе белән ачылган ул кай вакыт. Ул сайт. Бу Һәм тагын бер сорау бирде, менә сезнең шигырьгә кагылышлы бит. Шуннан да ул сезнең шигырь иде. Тукай мескен түгел, юк минеке түгел, бәлки Рүзәл Мөхәммәтшиннеке булгандыр. Инде безнең мәгълүм булганча Йылдыз Миңлегөл үзе дә шигырьләр яза. Йылдыз, сез шок кына әзерли торыгыз. Әңгәмә ахырында сезнең бер шигырьне тыңлап үтәрбез, ярыймы? Элемтәгә керүче бар. Хәерле көн, исәнмесез? Алло. Тыңлыйбыз сезне. Сәннәрмесез? Исәннәрмесез? Пенсияда ВПЛда yol итүче, элеккеге тарихи катнашчысы Әлфия Әхметовна Бакариева. Йылдыз Фарвазовна. Менә сез Шалла мәктәпләрендә булдык, балалар белән очраштык, сөйләдегез. Зинһар әйтегез әле, сезнең күзлектән караганда безнең Шалла укучылары этник яктан, бәлки татар мәктәпләрендә дә булгансыздыр. Татарлыгы көчлерәк дип тапмадыгызмы? Без бит инде үзебез шулай уйлыйбыз, укытучылар. Монда чын татарлар яши өчен ки алар үзләренең татарлыклары белән горурланалар. Без калган шәһәр балалар, калган шәһәр татар балаларыннан аерылып торабыз дип уйлыйбыз. Сез ничек уйлыйсыз? Шулай. Рәхмәт Әлфия апа. Әлфия апа минем дә укытучым. Шулаймы? Бик кечкенә дә мине тәрбияләгән иде. Менә бит. Әлмәттә торганда без аралашып яшәгән идек. Ничек дип әйтим, бер яктан әйе. Менә без әле бүген мин бара алмадым 29нчы мәктәпкә. Хәзер менә сезгә килдем. 29нчы мәктәптән минем Лейсан апа белән аралашканым бар. Аларда бик көчле дип беләм. Милли рух. Аралашып яшибез. Кичә булган мәктәпләрдә дә шулай татарча сөйләшү, татар теленә мөнәсәбәт бик җылы, бик яхшы икәнен аңладык. Казанның да төрле мәктәпләре бар. Мәсәлән, бездә бар 2нче гимназия, бездә бар 17нче гимназия, татар гимназиялары һәм алардагы татар теленә мөнәсәбәт сездәгечә. Ягъни бу мәктәпләр әле бездә татар гимназиялары бик күп, ләкин бөтенесе дә бүгенге көндә татарча гына укыта дип булмый. Бик сирәкләре бөтен фәннәрендә татарча укыта. Менә шушы гимназиялар һәм сездә мин шулай дип аңладым, инде сездә дә татарча укыту калган дип, БДИдан куркып русчага күчмәгәнсездер дип ышанам. Һәм бу сизелә балаларның аралашуында, чөнки каян сизелә ул, әгәр бала татар гимназиясында укып тәнәфестә русча сөйләшә икән инде. Бу Русча уйлый булып чыга инде. Русча уйлый, әйе. Һәм дәресләрдә дә теге бик аңлап дип түгел инде, бик интегрәл укыйдыр дип дигән хис кала. Кичә карап йөрибез шулай, тәнәфестә чабышалар, сугышалар, татарча сугышалар. Хәтта шунысы да сөендерә, үзебезчә. Шулай, хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, Ялкын журналының баш мөхәррире Йылдыз Миңлегөлнең бүген безнең Тур эфир студиясендә сорауларыгыз булса шалтырата аласыз, әле безнең вакытыбыз бар. Инде журналның яшь журналистлар белән танышып үттек. Бүгенге көндә анда күпме журналист көч куя, шуңа да тукталыйк әле. Бүгенге көндә без 5 яза торган журналист барыбыз 10 кеше. Безнең устазыбыз иң өлкән яза торган журналистыбыз дигәндә күп еллар шунда эшләгән шагыйрә Фәрүзә Муслимова. Ул безне тәрбияләп тора инде, өйрәтеп тора. Кайтыш якларыбыз булса, кисәтүләр ясап, шайтырып коллективның әнисе була инде. Коллективның әнисе бик җылы күңелле әнисе һәм теге сөеп кенә араша торган әнисе. Шуннан соң күпчелегебез яшьләр, шулай Рөстәм абый безнең бар фотограф, ул да бик күп еллар эшли Ялкында. Калганнар яшьләр дәргә кирәк. Күбесе менә шушы соңгы 4-3 елда килгән кешеләр инде. Бездә эшли Луиза Янсуар шагыйрә, әдәби мөхәррир булып эшли Алмаз Мансуров яшь шагыйрь бүгенге көндә. Искәндәр Хәбибуллин тарихчы. Эшли Альбина Башарова, тәрҗемәче, филолог. Шулай эшли Раиля Сабирова,
Без бер шурда килгән ик, Раиля Хәлиева инде хәзер Элекша Сабирова дим. Ул радио журналист, элек радиода эшләп киткән иде. Хәзер бездә инде менеңчә 11 елдыр инде. Бездә язу эшли һәм аудио белән шөгыльләнә һәм дә ки безнең журналистика мәктәбенең җитәкчесе дияргә кирәк. Безгә шалтыратучы бар. Хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көннәр булсын, Лилия, хәерле көннәр булсын, Йолдыз. Бу Наиля Вилданова. Мин Йолдызны инде Фәрваз абый Миннуллинның һәм шагыйрә Асия Минхаҗеваның кызы дип беләм. Менә Йолдыз Фәрваз абый белән, әтиең белән мәрхүм Индураж Махта булсын, Илдар Юзиев яшьләр өчен чын остазлар иде. Алар бик күп Мәдәрис Әгълямовларны һәм башка бик күп Зөлфәтләрне, бик күп шагыйрьләрне улы шигъриятка алып чыккан шәхесләр һәм менә әле тыңлап утырам, рәхәтләнеп ялкында яшьләр белән, балалар белән эшләвегезне тыңлап утырам. Менә әтиеңнең эшен дәвам итүең өчен бик сөенәм, Йолдыз, рәхмәт сиңа. Һәм тираж мәсьәләсенә килгәндә инде әйтәсем килә, Ялкынның бик күп тираж шактары булгандыр. Менә мин үзем уйлыйм, интернет заманында, әле башка гәҗит журналлар бер хәлендә өлкәннәр укый. Интернет заманында бүгенге бер ялкын, бер дана, бер экземпляр ялкын элеккеге без балачактагы 10 меңгә тора торгандыр дип уйлыйм мен. Шуңа күрә эшләгән эшләрегезне менә бу татар журналистикасы мәктәбен ачуыгызны итеп шул кадәр сөендем. Димәк, бу безнең татар алга таба да яшәячәк дигән сүз, Алла бирсә тагын бер буынга озайтабыз дигән сүз, ялкын ярдәмендә шул ук вакытта. Һәм сұрыйсым килә, менә безнең Чаллыдан элек сезнең белән шатырган Ленар Закиров бар иде. Хәзер инде ул журналист булып китте, үзе мөхәррир булды. Чаллыдан тагын шундый сезнең белән эшләрлек өметле яшьләр күренәме безнең? Татар мәктәпләре бар икәне сизеләме? Рәхмәт, уңышлар. Рәхмәт, Наиля апа. Чынлап та Ленар турында әйтергә кирәк. Ленар Закиров безгә бик күптәннән язадыр. 8нче сыйныфта укыганда безгә яза башлады инде. Без аның белән бик тыгыз элемтәдә тордык һәм беренче курска килгәч үк без аны эшкә алдык. Аннары ул безнең китте инде, әлбәттә. Үсеп китте. Ләкин барыбер безнең белән һаман да оена бер булмаса 2 килә. Башкаларга килгәндә без берничә ел монда сезгә киләдерик, Медиа поколение дигән фестиваль сезнең монда бар. Журналистика фестивале монда үткәрәләр иде. Һәм без ел саен киләдерик шул балалар белән аралашырга. Алар белән бергә мастер-классларда катнашып, сезнең университет укытучылары бирә торган мастер-классларда һәм шунда сайлап алган идек берничә бала. Алар шулай ук басылдылар бездә, әйберләрен дә җибәрделәр, ләкин шуннан соң ничектер тынып калдылар. Ләкин менә мәктәпләрдә йөргәндә сизелә бар шундый балалар. Кичә бер егет Таптыгыз. 5нче сыйныфтан, ой, шундый егет, артист. Нәрсә дисәң дә торып баса, куелган тавыш белән шуны матур иттереп татарча сөйли. Бар шундый балалар. Мәктәптә бер очрашу вакытында күреп бетермисеңдер бәлки бөтенесендә, ләкин барыбер бер егет булса да, бер кыз булса да истә кала. Әгәр дә инде без менә мәсәлән бүген 5 мәктәптә булабыз икән, 5 кеше табып китербез дигән ышаныч бар. Инде шулай булсын да, чыннан да. Әйт менә Наиля әйтә башлаган иде тираж хакында шулай бит. Бүгенге тираж ничегрәк сезнең? Бүген шул 3000-4000 тирәсендә безнең тираж. Ләкин без инде эшлибез бу юнәлештә, һәр вакыт шул юнәлештә генә эшлибез инде. Ләкин нәрсә әйтергә кирәк, бүгенге көндә басма матбугат барыбер кәгазь матбугат кулланыштан чыгып бара. Һәм дә ки барыбер интернет заманында электрон версияләргә өстенлек бирелә инде. Балалар тарафыннан һәр хәлдә шулай. Белмим, бәлки өлкәннәргә барыбер, мәсәлән, минем үземә кәгазь рәхәт инде ул, әйбәт кулга тотып, карап, тешнәп карап, иснәп карап дигәндәй рәхәт әйбер. Әмма балаларда барыбер кичә сорыйбыз балалардан, сез китап укыйсызмы? Әле журнал турында сүз дә юк. Китап укыйсызмы? Укыйбыз. Кыскача вариантта укыйбыз. Кәгазь вариантта укыйсызмы, электрон версиядә? Электрон версиядә укыйбыз. Ни өчен электрон версиядә укыйсыз? Чөнки кәгазь вариант пычрана, бозыла. Алар инде башкача карый бу әйбергә. Аларда юк ул менә бездәге кебек, ниндидер тактиль
тоемлауларга игътибар итмәйм, үстünлек бирү, ниндидер башка хисләр белән анда сизу хисеңне җигү күзләрен аларда күз һәм менә күрәбем ул Һәм аларның укуы да һәрбашкача диагональ буенча укыялар. Шул хәтле тиз итеп кенә. Нишлисең бит? Туры килә инде алардан калышмаска, киресенчә алдан барырга. Шалтыратучы бар безгә. Тагын да исәнмесез? Исәнмесез. Исәнмесез? Бар, мин алмазлар дәвалары. Кем? Мин алмазлар дәвалары. Сезне алдык, сез туры эфирда тыңлыйбыз сезне. Ни тыңлыйсыңмы? Әйе, исемегез кем? Мин хәзер әйтәм, Башарова дигәнне әйтеп бит әле менә бу ханым. Ул минең Башаров артистның сеңлесе түгел, малай. Альбина Башарова юк, ул Марат Башаровның сеңлесе түгел, ул Марат Башаровның хатыны. Ләкин ул Марат Башаров артист түгел, программист. Икенче Марат Башаров әле бит. Марат Башаров. Менә бит. Иште балалар шуларга да тиз генә. Инде Йылдыз 10 ел шушы журналда эшлим дидек бит. Сезнең инде болачакта мөгаен бу журнал белән башланып киткән булгандыр, юкка гына бу журналга юл алмагансыздыр бит. Әмма нәрсә китерде сезне әлеге журналга? Шәһәр кызы бит инде сез. Ну, әйтүемчә, мин шулай ук сездәге татар гимназиялары булган кебек бездә дә бар. Мин шулай ук татар гимназиясын тәмамладым. Һәм безнең гимназия тулысы белән ялкынны аладыр. Ул елларда да, хәзер дә ала. Шуңа күрә без ялкынны дәресләрдә кулланып үстек, дәресләрдә укып, аннан өстәмә мәгълүмат алып, әйбит. Һәм дә ки үзебезнең җитлеккән чорда хис кичерешләребезне язып, анда ниндидер проблемаларыбызны язып, аралашып үстек. Аннан соң мин ялкынга килгәндә, мин әле үземдә бала идем, миңа 17 яшь иде. Мәктәпне тәмамлагач шундук килдем мин эшкә. Һәм уку дәвамында мине Илмира апа Закирова чакырып алды, ул вакыттагы баш мөхәррир. Һәм шундый мөмкинлек биреп, миңа ярты көн университетта булып, ярты көн генә эшләп, шундый тәрбияләп, бик каты үстерде. Шуңа күрә мин аңа бик рәхмәтле бу яктан. Ялкынга ни өчен килдем дигән сорау менә шунда ачыкланадыр инде. Шундый кешеләре редакциядә беренчедән булган өчен килдем. Икенчедән шундый журнал булган өчен балаларга да кызыклы. Аннан соң минем болашактан да китәсе килмәгәндер инде шул. Болашак дөньясында бетереп. Әгәр дә кичкенә вакытта шу журналның баш мөхәррире булачаксың дисәләр, ышанаган булыр идең, әллә хыял идеме бу? Мин бер кашан да җитәкче булырга хыялланмадым. Һәм ул минем гомумән хукума бик туры килеп бетми торган әйбер. Мин үзем бик ничек дип әйтим, иреклерәк кеше инде. Шуңа күрә баш мөхәррир буласың дигәч, мин бик курка калдым. Аннан соң мине нәрсә монда барыбер ризалашырга этәрде, үземне сынап карау. Нәрсә булдыра аламын мин, менә мин йөрим инде монда теге татар матбугатына басылып, фикер әйткән булып, менә анда теге ялкын турында да, анда башка матбугат чаралары, менә шулай эшләсеннәр иде, булай эшләсеннәр иде дип әйтәсең бит инде, ул максималист вакытта шулай тәнкыйтьләгән буласың анда, бу җир ошамый, теге җир ошамый. Мин әйттем үземә, син үзең эшли аласыңмы соң менә моны? Эшләп кара иде. Булдыра алырсың, менә йөрисең, анда кешенең тәнкыйтьләү җиңел бул, үзең эшли алырсың. Шул азарт китерде инде мине. Тәнкыйтьче Йылдыз ничек карый инде бүген мөхәррир Йылдызга? Ул тәнкыйтьләп тораны. Тәнкыйтьләп торамы? Һаман сайын аларны. Шулай булырга тиештер дә мөгаен, шунсыз үсеп тә булмый. 9 сәгать 47 минут. Инде Йылдыз тагын бер менә бүгенге көн балаларына кагылышлы сорауны бирәс килә. Татарларда бүгенге көн балаларының күңеле ярлы диләр. Килешәсезме сез моның белән? Бүгенге көн балаларының күңеле ярлы түгел, алар бераз башкача яшьләр, бераз башкача уйлыйлар. Бу, белмим, яңа цивилизация кебек алар миңа. Чөнки аларның бөтенләй башка нигезләре башка димме. Бу беренчедән компьютер белән туып, компьютерда эшли башлап үскән буын. Һәм алар ничектер үзебез тудырган буын, бит ансыз. Без тудырган буын. Һәм ул алар өчен компьютер ул менә тәнеңнең бер өлеше кебек. Бүгенге көндә бит баш мийләренең бер өлеше кебек, информация саклагыч, мәсәлән.
хәтер кебек инде. Һәм моңа ничектер тәнкыйтьләп карарга кирәкмидер, бу барыбер белмим, кешелек үсешендә бер адым диекме соң. Барыбер ниндидер менә бер нәрсәгә адым, бәлки киләчәктә мәсәлән безгә гомумән сүзләр кирәк булмас. Без уйлар белән генә аралаша башларбыз, бит. Хәзер менә социаль челтәрләрдә язып кына аралашабыз бит кеше белән. Кыскача гына әйтеп шундый. Кыска гына. Бәлки гомумән киләчәктә безнең ниндидер анда компьютер эшебездә булыр һәм без шуннан гына уйны гына җибәреп аралаша башларбыз. Кем белә, барыбер бит без белеп бетермибез, Аллаһ белүчерәк. Шуңа күрә тәнкыйтьләргә кирәкмидер, бер буынны да барыбер Аллаһ юлы белән бара инде һәр буында һәм аның ниндидер алдан корган планы буенчадыр дип уйлыйм мин. Бик тәмәтле фикер әйттегез, Йолдыз, кушылабыз бу теләкле сүзләрегезгә. Чыннан да инде менә сезнең кулда кичкенә генә бер китап та бар. Бу китап сезнең үзегезнеке, шулай бит? Бу сезнең беренче балагыз. Шулаймы? Беренче китабыгызмы сезнең? Бу беренче китап. Менә шулай. Ниндирәк шигырьләр туплангандан да чак кына шуңа тукталып үтик һәм берәр шигырьгезне бүләк итәрсез әле тыңлаучыларыбызга. Менә сәеррәк шигырьләр тупланган инде. Шулаймы? Заманча. Хәзер мин иң сәер булмаганын укыйм хәзер. Топсам. Күк тирмәсе дип атала шул китабыгыз. Китап Күк тирмәсе дип атала, ел 11 елда чыкты. Ләкин монда 2008 елга шигырьләр күпчелеге. Аннан соң әле чыкканы юк, безнең җыентык балабыз гына чыкты, яшьләр иҗатының Ак юл дигән. Анда инде яңарак әйберләр бар. Монда шул теге максималист чорда язылган. Максималист чорда. Димәк, монда критикага урын бирелгән күбрәк. Максималистрак. Табылмый инде. Табылмый. Менә. Таптыгыз. Тыңлыйбыз. Ятсынамы яңа кысаларын, тугарылу тәмен тоямы, кулларымда йөгәннәре яна, ярларыннан тошкан дөньяның. Язмышымның 36 тузы җилпәзәдән җилгә, җилнең әрсез чагы. Юрамагыз, шикле, җомгадан соң шимбә булачагы. Йөзек көмешендә ант вәгъдәләр кан кызуын титеп йөдәтсә дә, язмыш түгел әле, алданмагыз. Кахва гына балчык кәсәләрдә. Эзидә калмаган киләчәкнең. Куш уч хәтер аша бага кояш. Якуб бүген яңа Юсуфының тәшвиш төшләренә нокта куя. Күп нокталар куя кырыкка күк сакау уйкусыннан уянып. Санамагыз, кулларымда бүген йөгәннәре яна дөньяның. Искиткеч. Йолдыз, тагын бер шигырегезне бүләк итегез әле. Без бит шигырь яратучылар. Һәм бу чыннан да яңарак алым кулланылган монда. Менә бусы гомумән яшь вакытта язылган беренче шигырь дәргә булып татар телендә. Бузлы тәрәзәдә бармагыз. Бармагыз кадәр төнге казан өнсез калган, дәшми. Миләшкә бал төшәр кышта, тукталышка тыныклана гына. Кайдадыр Володарский урамында елда бер үк кичтә эштән нидер көйли куна каби көйсез оногына аяк бәйле. Елга порты тирәсендә исерердәй булып карыйсына елның елы адымнарын саный карт көймәче. Оныткандай кире кайту барын, мәчет каршындагы йорттан ир уртасы агай чыгып килә. Ахыры елда бер тукта 6нчы кат балконыннан кына гөле ватык савытында төнгә керә. Рәңгеләр шатнап торган кышта тукталышка тыныклана бара шәһәр. Тының белән җылытмасаң әгәр. Рәхмәт, Йолдыз. Безне бу минутларда әлбәттә инде балалар тыңлый алмый, алар мәктәпләрдә, шулай да балаларның әти-әниләре, әби-абайлары тыңлый. Менә сүз ахырында аларга әйтер сүзләрегез булса рәхим итегез. Хөрмәтле әти-әниләр, әби-абайлар. Нәрсә дип әйтим? Безнең буыннан буынга тапшырылып килә торган хәтер бар, милли хәтер. Һәм безнең бурычыбыз, һәр буынның бурычы ул менә шул хәтерне киләсе буынга тапшыру. Һәм сезнең дә бурыч ул, безнең дә бурыч шул.
Бер. Һәм без менә нәкъ шул юнәлештә эшлибез. Шул хәтерне тапшыру безнең миссиябыз дип әйтим инде. Һәм бергәләп шул эшне эшләү безнең өскә йөкләнгән бурычтыр ул. Ул ниндидер теләк белән эшләнә торган гына әйбер түгел, без аны тапшырырга тиеш. Чөнки безнең алдагы буын алдында аларның безнең алдында бер нинди җаваплылыгы да юк. Безнең алар алдында җаваплылыгыбыз бар. Чөнки алар аннары безне гаепләячәк. Ни өчен безгә моны өйрәтмәдегез, ни өчен безгә тапшырып калдырмадыгыз дип. Без аларны бер нәрсәдә дә гаепли алмыйбыз. Шуңа күрә әйдәгез шулай гаепләрлек булмасын иде киләчәктә. Шул буынга бөтен үткән юлыбызны, тарихыбызны, төрки татар тарихын, төрки татар әдәбиятын тапшырып калдыра алсак иде бергәләп. Күңел байлыгыбызны сакласыннар иде алар. Кушылабыз бу теләкләргә. Уңышлар сезгә бары тик Йолдыз. Сезгә һәм сезнең иҗат төркеменә. Рәхмәт. Хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, безнең бүген түгәребездә кунак бар программасында Казан кунагы Ялкын журналының баш мөхәррире Йолдыз Фәрваз кызы Миңнуллина булды. Инде программабызны дәвам итәбез.